Салават Фаткардинов быйыл 35-ші сезон концерт қойды. Юбилей шығышлары Буатнада Камал театрында Камаллар яңа сезонны ошар алдынан тәмамланды. Біз августның татар эстрадасында Салават айы булуын білебіз. Концертына билет таба алмау қиынлығын татығаныбыз да бар. Оның белән интервьюга сөйләшүдә кайвакыт җиңелләрдән түгел. Әмма нәкъ менә ул августта сәхнәдә зур вакыйга ясый. Кемнең кайда яшәвенә карамастан шушы август кичендә меңләгән кешене татарны залда очраштыра һәм аларга яраткан җырлар бүләк итә. Быелгы юбилей концертларын 15 меңнән артык тамашачы караган. Димәк, 15 мең кеше туган телдә милли моңга уралган җырларыбызны тыңлаган. Салават моның турында турыдан-туры әйтә. Ул гомере буе милләткә хезмәт итә. Аның милли рухка керткән үз өлеше бар. Ул һәр вакыт үз фикере булган шәхес һәм ул фикерләр тамашачысы өчен кызык булды һәм булачак. Һәр вакыттагыча ачыктан-ачык Салават һәм аның тамашачылары безнең алдагы репортажда. Нужно уходить со сцены, пока тебе аплодируют деньги. Кулындагы чынаякта сәхнә турында канатлы сүзләр, киемендә туган телгә мөнәсәбәте. Чираттагы концертына ярты сәгать кала Салават Фаткардинов безнең тапшыруга интервью бирде. Сүзебез 35 еллык иҗат турында. Әле 35 елларда тәҗрибәлем. Әле бер кашында беренче концерттан яхшы булганы юк. Беренче концертны куябыз да, икенче көнне үзгәртәбез. Шуңа хәт бер җыр урында булмасын. Biz ola programa kelip çıkmıyor şu an göre. İn bir iş bu ayda buna şu taraflar bulmasa, şunu görmeyse, şunu işitmeyse, huzurunda bitirmedi konser. Her programmага әзерлек ярты ел алдан башланады Салават. Яңа җырлар яздырыла, сценарий төзелә, костюмнар тегелә, аннары 2-3 айга сузылган репетицияләр. Ağır tema tabu. Tema tabu için ne de olsa bir problemini kurtarmak gerek. Millet mi, tel mi ol, nerede olsa da ona göre çıkıp kişi kültürü işine, kişi şahı işine işlemeyiz. Салават тамашасын карарга килүчеләр меңнәр белән исәпләнә. Август башланып 16 көн буена кичке 7 тулганда Камал театры ишеге төбендә чират җыела. Яше, карты, урта яшьтәгесе Салаватны тыңларга килә. Халык аны ярата, аның җырларын ярата. Аның кебек җырлаучы безнең Татарстанда, безнең Рәсәйдә юк дип уйларга була. Татарлардан. Илһам Шакиров, Салават. Biz иң яраткан йырчыбыз шул икәү алары. Яшьлектән җыри башлаган идек. Бер концертын калдырган юк. Үзем Дубайда яшим. Һәр елны специаль концертка дип августта җыелабыз семья белән, әниләр, әтиләр белән. Бу август айы иң ташландык айы ул. Иң буш айы 89 елга чаклы. Мин килгәндә Шамизның урыжмакта булсын, әйтәм. Августта эшләп карыйбыз дип әйтәм инде. Белмим нигәш августта беркемдә бер театр эшләмәй, октябрьгә чаклы без инде эшләп карадык. Башладык эшне, аннан соң 5-не, аннан соң китте. Бу программа Салават узган иҗат юлына багышлана. Аны ретро-концерт дип атаганнар. 25 җырның берничәсе генә яңа, калганнары тамашачы яратып тыңлаган көйләр. Сиксән 9-нчы елдан башлап тамашаларын Камал театрында куя. Ул чакта сәхнә түренә 2 баянчы белән чыгып җырлаган булса, хәзер бизәлеш тә, таләпләр дә башка. Салаватның да үз-үзенә таләбе бар, бер кайчанда фонограммага җырламаска. Тамашачысы җырлап утырсын дип сәхнәгә иң беренче булып караоке чыгаручы да ул. Татарның моңлы сандугачлары, мәшһүр җырчыларны оныттырмаучы да. Җырларының үзе язганнары да бар. Күбесенә көйне Альфред Якшамбетов иҗат иткән. Иң беренче уңышы тырышлыкта. Тырышлыкта һәм Ходай бергән
Тавышында, Ходай берген талантында. Ләкин безнең бик фантазиялы кеше бит инде ул. Ул сәхнәдә, вакытта да югалып калмый. Biz югалып калсак, ул югалып калмый. Менә ул теге башында сөйләп чыга инде концертта. 35 еллык иҗат дәверендә Казанда 35-әр көн рәттән концерт куйган сезоннар да бар иде дип искә ала Яткәр Хәбибуллин. Быелгы кебек 16 көн тоташ җырлаучы артистлар арасында да юк ди. 1 миллионлык шәһәргә ул 15-20 концерт бер карасан күп түгел инде ул. Читтән кайталар, махсус кайталар шуның өчен. Салаватның тамашачысы кем ул дигән сорауга без монда төгәл генә җавап таба алмадык. Монда татарлар да, руслар да, башка милләт вәкилләре дә бар. Алар төрле җирдә яши, әмма татар җырларын Салават башкаруында тыңларга яраталар. 35 ел калдырмый килүчеләр күп. Бөтен концертларында булдым. Сәнгать ягыннан әйтеп китәргә кирәк. Бу көндә бик күп тел турында сөйлиләр. Сәнгать, җыр, бию, татар телендә, татар бию. Ул шундый инструмент, менә шул телне саклап калдырырга. 35 ел дәвамында таләпчән тамашачың каршында сәхнә тоту. Һәм ул тамашачыңны югалтмыйча саклап калу, әлбәттә, ул искиткеч зур сынау. Менә безнең милли татар көрәшендәге батырларыбызның шундай әйтә торган сүзе бар. Җиңеп була, гомер буе җиңеп яшәү бик авыр дип. Менә безнең Салават Закиевич umuman тормышта да, сәнгатьтә дә гомер буе җиңеп яшәп килә. Халык ярата, халык шан. Элеккеге хитларны хәзер халык рәхәтләнеп, җаны тәне белән бирелеп карый, бирелеп җырлый. Менә Салават шуның өчен кирәктер дип уйлыйм. Сине яратам, сине Татарстан, алтыннарың өчен яратам. Салаватның бу җырын Татарстанның икенче гимны диләр. Ул үзе дә халкы өчен, милләтем дип җан атып яши. Мин борчылам милләт өчен, чөнки мин бит үз милләтемә генә кирәк. Мин башка милләткә кирәкмим. Шу үз милләтең өчен дә эшләмәгәч, ник яшисең бу дөньяда? Кем өчен? Фирүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Адымнар.